Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Кадерле дусларыбыз, җырдагыча әйтеп әйтсәк, хәтта яуган карлардан да яз исе килә торган көннәргә килеп җиттек. Менә шундый якты хисләр, якты уйлар белән тулышкан бер халәттә эфирдагы эшебезне башлап җибәрәбез. Хәзер сезне шагыйрь Нияз Акмал иҗаты белән тагын бер очрашу көтә. Тапшыруыбызны аның шигырьләреннән һәм аларга язылган җырлардан төзелгән әдәби-музыкаль композиция белән башлап җибәрәбез. Шигырьләрне Татарстанның халык артисты Тәлгать Хаматшин укый. Күпме көтеп яшәдем мин синең яктан килер хәбәрне. Җиде атлар килеп сөйли миңа синең хәлләрне. 1000 ел үткәч, безнең баш очында тагын бер кат яфрак куелыр. Һәм ул чакта безнең бу ялгышлар бик мәгънәсез булып тоелыр. Аңынчы җирдә сагыну яшәр, кабатланыр шул ук рәнҗүләр, җиргә вакытлыча килүебезне соңлап тоябыз шул без җүләр. Тирәлектә, вакыт чиксезлектә, чираклы һәм зарур табышу, чирак җиңде, яңгырап калды җанда, хуш, мәңгегә дигән тавышың. Сызылып аткан иртәләрдә, йолдыз кыйлып яуган кичләрдә, мин таныдым. Яшьлек, яшел төстә, без яраткан һәммә төсләрдә. Кабат яна хәтер учаклары, кабатлана иске рәнҗүләр, җиргә мәңгелеккә килүебезне тәмам тойдым ахыры мин җүләр. Чыраштырыр чырак, ялган назлар, сискәндерсен өчен көн тугач, сулышлары бәгырьләргә кабар. Тик ул инде барыбер син булмас. Һәм кайдадыр бәлки бик якында мендәр күмелер синең тылымыңнан. Бар да таныш, бар да якын тоелыр, тик ул инде барыбер мин булмам. Бер кавышып, бер айрылышкан ярлар чиксезлектә генә тоташкан. Мәңге шулай, җирдә сагыну яшәр, газап яшәр аннан тоташтан. 1000 елдан да безнең баш очында тагын бер кат яфрак кыелыр. Җилләр исәр, күктән йолдыз явар, миннән сиңа хәбәр шул булыр. Кар ява, карлап язны, бары бер азга, без айрым керербез мени, инде бу язга, чәчәкле язга, хәтердә кышның ак бураннары, безнең яшьлекнең иң урамнары, хәтердә
Әллә чынлап сыңлап очраштыкмы? Елга сыңмы, бәлки айга сың? Biz очрашыр изге минутларны читләп үткән мизгел кайдасың? Башкасына һәр чак юмарт язмыш. Biz дигәндә никтер күпсенгән. Урамыңнан бәлки мин узганда, тәрәзәңдә синең ут сүнгән. Мин узганда ашыгып бер ишектән, син үткәнсең бүтән ишектән. Син китәсе поезд кабаланган, мин кайтасы поезд кичеккән. Сыңлауыма минем ачыныпмы, сыңлауыңа әллә ачынып, килеп кирдең төнге вокзалга син, кабаланып, янып, ашыгып. Килеп кирдең, поезд гудок бирде, китеп барган сыман бу көннән. Соң очрашкан, соңлап бер үкенгән, очрашмаган, гомер үкенгән. Һәм бу сүзне кемдер әйткән инде, һәм бу сүзне кемдер ишеткән. Мин узганда ашыгып бер ишектән, син узганда шул ук ишектән. Син китәсе поезд китеп бара, туктатасы иде соңны. Сау буллашыр өчен генә бары ашыттың әллә син миңа? Син барында карлар аппак иде, каралды карлар син киткәч. Вокзал хәтле вокзалның сүз калды, китәсеңне синең ишеткәч. Шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне минем ишетсә, шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне минем ишетсә. Поездны ярып китте, мең тарафка безне таратты. Мин бит сиңа уйнап әйткән идем, ә бит калдым чынлап яратып. Шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне минем ишетсә, шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне минем ишетсә. Әле һаман көтәм, булсак та без төрле якларда. Күрмәсәм дә сине бик күп еллар, сөюемне әзер сакларга. Шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне минем ишетсә, шәлләреңне иңеңә салып җибәр, юл җилләре әгәр ишетсә, синең поезд кире борылыр иде. Йөрәгемне
Поезд кире бұрылыр иді, Йөрәгемне минем ишетсә. Günlerinin, айларының, елларының исәбен хәтердән чыгардым. Мин сиңа шул кадәр ашыктым, мин сиңа шул кадәр сыңардым. Мин беләм, син дә бит көткәнсең, ул килер, ул барыбер киләчәк. Сыңардым, мин сизәм, гөлләрем үземнең учларда кибәчәк. Төнемә уралса уйларым, айнымый интегә һәрбер сүз. Син миңа шул кадәр кадерле, төн миңа шул кадәр кадерсез. Ничәмә мәртәбә урадым, сак белән сык узар юлларны. Сыңардым, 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 шул бәйли кулларны. Каяндыр син йөргән яктан да туктаусыз яңгырый сыманмын. Мин сине шул кадәр сагындым. Мин сиңа шул кадәр сыңардым. Күктә йөзгән куе болытлардан шәүлә төшкән синең йөзләреңә. Ниләр әйтим, ни дип җавап бирим? Нишлим инде дигән сүзләреңә. Син дә минем кебек кайгыргансың. Син дә минем кебек каңгыргансың. Син дә минем кебек сөйгән ярым. Ураннарда җуеп калдыргансың. Яусын әле яңгыр, көйіп яусын. Әрнү рәнҗүләрне юып алсын. Бүтән шәрәк булыр яңгырдан соң. Очрашырбыз әле яңгырдан соң. Бүтән шәрәк булыр яңгырдан соң. Очрашырбыз әле яңгырдан соң. Җиргә язлар әле киләгенә. Әле көннәр язга көрәгенә. Назлы гөлләреңне юатырлык. Яңгыр кирәк синең йөрәгеңә. Яусын әйдә яңгыр, көйіп яусын. Үткән газапларны юып алсын. Башка шарап булыр яңгырдан соң. Очрашырбыз әле яңгырдан соң. Башка шарап булыр яңгырдан соң. Бүтән шәрәк булыр яңгырдан соң. Күзләреңә карап бер күрсендем, читкә борылып авыр суладым. Әйләндерде дөнья,
Tulgandırdı yazmışlarının ağım suların. Al sulandın dünyam, al sulandın, şafak tüsü tamdı sularga. Ağım sular bulup aktı yıllar, biz kul bulgap kaldık şularga. Күзләреңдә шишмә юлын күрәм, сусауларны басар көннәрдер. Керсен иде безнең агым сулар, кер чайкадыганда көннәрдер. Утны утлар, суны сулар җиңә, арабызда ут һәм су ята. Күзләреңә карап күрсендерә, читкә борылып, авыр сулата. Бу дөньяда төрле хәл бар. Yaratı barını var, Sina kilem terezengde utun var. El yari, terezengde utun var. El yari, terezengde Tökterde bütünler Sina kilem terezengde utun var. El yari, terezengde utun var. Dünyada türlü hal var, yaratılarını var. Terezengde utanda, yoktu yangan ümitim var. Sima kirem yari yeli, terezengde utun var. Yari yeli, terezengde utun var. Terezengde utun var. Terezengde utun var. Күптән, йөзләреңне күрми, күзләреңне күрми интегүләр. Без икебез ике караңгыдан якты эзләп киткән ике җүләр. Бакчабызда калган ай яктысы, җилдә бергәләнгән байрак төсле кирип калды минем хәтергә. Аңлау кирәк, күзләр кичерә белми күзләр үткәннәргә. Алла ярдәм бирсен көткәннәргә, ярдәм бирсен Алла киткәннәргә. Бакчабызны сарган аппак томан, кирпегеңә бер елмаю сыман кирип калган минем хәтергә. Мин булай да озак атлый алам, һәм кабатлый алам бары шуны, күкрәкләргә кат-кат бәрсен бу җил, тик китерсен синең тавышыңны. Баш очымда торган тоташ болыт, туфрагыма куелыр бер таш булып, кирип калыр сыман хәтергә. Юк, мөгъҗизадан тормый икән гомер. Гомер өмет дигән яралгыдан, юлга текәп якты карашыңны, син торасың карап караңгыдан. Тагын сиңа нәрсә әйтергә? Шулай кирип калыр хәтергә. Ömrüne yürüyen sokmaklarda Yaprak kumdu bizning izlerini Yapraklarının tüsü
Yapraklarının tüsü o'zgarmadi, senden başka güzeller o'zgardi. Yapraklarının tüsü o'zgarmadi, yapraklarının tüsü o'zgarmadi, senden başka güzeller o'zgardi. Buranlar minna babakladı, min yaratam diyen sözlerini. Buranlarının küşü o'zgarmadi, buranlarının tüsü o'zgarmadi, senden başka dünya o'zgardi. Buranlarının küşü o'zgarmadi, buranlarının tüsü o'zgarmadi, senden başka dünya o'zgardi. Senden başka dostum, senden başka ko'p narsalar endi o'zgardi. Ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, sog'ishqina bosdi ko'zlarini. Ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, sog'ishqina bosdi ko'zlarini. Ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, sog'ishqina bosdi ko'zlarini. Ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, ko'zlarimning tusi o'zgarmadi, sog'ishqina bosdi ko'zlarini. Sog'ishqina bosdi ko'zlarini, sog'ishqina bosdi ko'zlarini. Сез шагыйрь Нияз Акмал шигырьләреннән һәм аларга язылган җырлардан төзелгән әдәби-музыкаль композиция тыңладыгыз. Композиторлар Фәрит Хатыйпов, Рәис Сафиуллин, Ганс Сейфуллин, Айдар Тимербаев, Шыңгыз Мурат иҗат иткән җырлар Хәмдүнә Тимергалиева, Вилдамир, Шыңгыз Мурат, Искәндәр Биктахиров, Нәфкать Нигъмәтуллин башкаруында яңгырады. Шигырьләрне Тәлгать Хаматшин укыды. Нияз Акмал иҗатына багышланган тапшыруыбызны дәвам иттереп, шагыйрьнең үз тавышын ишетербез. Әлеге язма Татарстан радиосы фондында саклана. Күптән инде үксеп елаган юк. Күптән инде шашып көлгән юк. Нәрсә булды, дуслар? Нәрсә булды? Нәрсә булды миңа? Белгән юк. Күптән инде җылы яңгырларга Кычакларны җәеп кергән юк. Күптән инде йолдыз санаган юк. Күптән инде айны күргән юк. Күптән инде язгы күкрәүләрдә ярга ятып учак яккан юк. Күптән инде күптән югалткан юк. Күптән инде күптән тапкан юк. Бураннарда күптән адашкан юк. Давылларга күптән тарган юк. Күптән инде күптән саргайган юк. Күптән инде яфрак ярган юк. Күптән инде янып ашыккан юк. Мең үкенеп сынга калган юк. Бер сыкланып тыңлар дөрөслек юк. Бер ышанып тыңлар ялган юк. Нәрсә булды, дуслар? Нәрсә булды? Нәрсә булды миңа белгән юк. Күптән инде күптән яшәгән юк. Күптән инде күптән үлгән юк. Күптән инде күзләремне тутырып караган юк дөнья күзенә. Сүз тидермим диеп яши торгач, күз тидердем мәллә үземә. Коткарыгыз мине, коткарыгыз, тик бер генә көнгә булса да. Сез аңларга тиеш минем хәлне, сезнең дә бит хәлләр шул чама. Талант бик күпләрнең кайгысын ул бүлеште.
бик күпләрнең җан хәсрәтен таратты. Үз кайгысын сөйләмәде, әйттеләр. Кайгысы юк, шуңа күрә талантлы. Аш табагы уртак иде табында, күз йомганчы бушаттылар табакны, аңагына бер йотымда калмады. Һәм әйттеләр, түзәр, ул бит талантлы. Көн-төн ләззәт алган чакта башкалар, ул бер тапкыр сынга калып яратты. Күпме үгет тактаңа дуслары, дошманнары күпме гайбәт таратты. Нәк шәм кебек соңгы чиктә сүнде ул, сүнгәндә дә яктылыгын таратты. Аш табагы уртак иде табында, табындашлар уртаклашты табакны. Нияз Акмалның берничә шигыре аның үз укуында яңгырады. 1990 еллар башына караган язма. Шагыйрьнең тагын бер әсәрен хәтердә яңартыйк. Элемтәше турында баллады. Айдар Хафизов язмасында тыңларсыз. Урман эчендәге бу авылны онытканнар иде күптәннән. Ул бер көйгә шулай яши иде, өнсез хәбәр булып үткәннән. Урман эчендәге бу авылда телефон да, ут та юк иде. Кем әйтмешли, тышкы дөнья белән элемтә дә, шурт та юк иде. Урман эчендәге бу авылга сирәк килә иде хатлар да. Тик юлчылар кайчак керә иде, урман кичеп арган атларда. Урман эчендәге бу авылда 4 сыйныфлы мәктәп бар иде. Шунда укып чыккан малайларны бик башлы дип мактарлар иде. Кайры туны иде ул малайлар, көлтә суга иде кышларын. Ул малайлар җырлар яза иде тыңлый-тыңлый урман кышларын. Яланаяк чапкан ул малайлар эчә иде үлән чыкларын. Бу авылның даны бер кайчанда шул урманнан ары чыкмады. Иң соңыннан белә иде авыл илдә көндә булган хәлләрне. 3 атнадан гына ишетте ул сугыш чыккан дигән хәбәрне. Атлы юлчы әйтеп китте аны. Учты хәбәр урман өстеннән, 18 тулганнарны дигән хәбәр килде аннан 3 көннән. Урман эчендәге бу авылда 18 тулган бер егет. Ул бердән бер иде бу авылга. Атлы эштә йөрде, кайчакта хатлар ташый иде ат җигеп. Хәбәр килгәч, тагын юлга чыкты, яңа дуга салып атына. Соңгы нарат күздән югалганчы карамады борылып артына. Артыннан аның кайыннары, наратлары калды күз атып. Һәрбер кайын төбе сайын үксеп бер кыз калды сыман узатып. Урман кебек яшел бәрхет иде хәрби комиссарның өстәле. Һөнәрең кем дигәч, конюх диде. Комиссарның елмаюын күреп, хат ташучы диеп өстәде. Элемтәче, атлы дивизионда, сугышта да шул ук һөнәре. Дивизионның уттан утка кереп чолганышта калган көннәре. Кыса дошман утлы быжраларын юк итәргә план төзелгән. Билгесезлек ялмый дивизионны, элемтә юк, чыбык өзелгән. Хәбәр кирәк, иң кирәкле хәбәр. Җитәр иде бер сүз, бер җөмлә, бер дөрес сүз, хак сүз җитәр иде, юнәлеш һәм приказ һөҗүмгә. Өзеклекне эзләп күпләр китте. Күпләр китте, кире кайтмады. Дошман уты тапты егетләрне, өзеклекне алар тапмады. Әмма тагын
Кабат кузгалдылар кан таплары калган шул юлдан. Берсе аның безнең егет иде, урман ичендәге авылдан. Ярты юлда ул аяксыз калды. Тик җуймады шуны аңыннан. Озаттылар аны хәбәр көтеп урман ичендәге авылдан. Ул шушты җансыз аңсыз хәлдә. Үзеклекнең тапкач бер башын жгут итеп салды аягына. Әллә канын туктатырга теләп, әллә инде югалтудан куркып иң кадерле шушы юлдашын. Ул саташты, күз алдына килеп урман кисеп йөргән чаклары. Бүре булып бүре тешләмәде. Йылан булып йылан чакмады. Йылан чагам әллә иң башларын. Бүре буам әллә сулышны. Ул шушты ярым үле хәлдә, ярым тере хәлдә шушты. Шишмә суы күреп саташты ул, эчим дисә суы түгелде. Үз башыннан саркып барган канга сусыл җиләк диеп үрелде. Һәм кан тәмен тоеп сискәнде ул. Калкып чыкты кабат аңында, иптәшләре аның хәбәр көтә, чолганышта урман ягында. Ул сузымы кадәр ара калгач, табып алгач өзек чыбыкны, ул ялгарлык хәлдә түгел иде. Ике чыбык, ике сыныкны. Тик ул кинәт ике кулы белән тартып алып бөтен көченә, тешләренә кысты чыбыкларны һәм егылды уккан ишенә. Күзендәге соңгы чапканы алып китте малай чагына. Сүнеп барган күзәнәкләр аша хәбәр китте урман ягына. Хәбәр китте атлы дивизионга, иң кирәкле хәбәр бер җөмлә, бер хак җөмлә, көтеп алган җөмлә, юнәлеш һәм приказ һөҗүмгә. Озак барды микән ул бәрелеш, санамадык сәгать сукканын. Күзәнәкләр тойды дивизионның чолганыштан бәреп чыкканын. Кирәк чакта, илгә кирәк чакта, ир-егетләр илдә табылган. Элемтәче, гади бер авылдан, урман ичендәге авылдан. Тешкә кысып ул ялгаган чыбык күп хәбәрне илтеп җиткерде. Урман ичендәге авылга да җиңү дигән хәбәр китерде. Шул хәбәрне ерак еллар аша күзәнәкләремдә тоям мин. Урман ичендәге бу авылга җырым белән һәйкәл куям мин. Элемтәче кирәк. Элемтәче һәр сугышта, изге сугышта. Хак хәбәрне илтеп җиткердәй соңгы чиктә, соңгы сулышта. Сугыш бара җирдә, яшерен сугыш, һәм юк аның һич тә туктасы. Ачык сугыш, яшерен сугышларның киренке генә ноктасы. Мин үземне тик бер генә мәлгә чолганышта итеп хис иттем. Ишетәсезме? Алло, бу мин, кеше. Җавап көтәм. Җавап ишетмим. Минем белән бергә чолганышта елга күлләр, таллар, тирәкләр. Татлы сөю чолганышта калган, һәм сөяргә хаклы йөрәкләр чолганышта. Авыр чолганышта күктә кошлар, суда балыклар. Чолганышта, хәтәр чолганышта кабиләләр, илләр, халыклар. Минем белән бергә җир үзе дә чолганышта яши күптәннән. Өнсез хәбәр булып киләчәктән, өнсез хәбәр булып үткәннән. Элемтәче кирәк. Соңгы чиктә тешкә кысып өзек чыбыкны җиткердәй хәтәр чолганышта калганнарга хәтәр чынлыкны. Мин үземне тик бер генә мәлгә элемтәче итеп хис иттем. Алло, бу мин.
Соңғы сулышымда жауап көтәм. Жауап ишетмим. Мин илтәсе хәбәр, иң куркыныч хәбәр иде сугыш кырыннан. Үзеклекне ялгыйм. Элемтә юк. Элемтә юк һәм ул үзек димәк, әле тагын бик күп урыннан. Киләчәккә азат бару өчен иң соңгы һәм изге яумында элемтәче кирәк. Һәр бер илгә, һәр төбәккә, һәр бер авылга. Бу җырымны мен яралы хәлдә алып чыктым сугыш кырыннан. Элемтә юк, һәм ул өзек димәк, әле тагын бик күп урыннан. Әллә инде артык ашыктым мин, әллә инде тәмам кичектем. Ишетәсезме? Алло! Бу мин, кеше! Жавап көтәм, жавап ишетмим. Сез Айдар Хафизов язмасында Нияз Акмалның «Элемтәче турында баллада» дигән әсәрен тыңладыгыз. Тапшыруыбызга бирелгән вакыт әле бар. Мөмкинлектән файдаланып, шагыйрьнең шигырьләренә соңгы елларда иҗат ителгән яңа җырлар тыңлыйк. 4 халәт. Айдар Тимербаев көе. Нияз Хаматшин башкара. Буя кышлар, җәйләр буя, күзләр буя көттем мин сине. Шул 4 халәт кабатланды минедә. Шунында җиргә кыш килде. Ник хәтергә һаман карлар ятамый. Юкса җирдә Кышинеде Шул 4 халәт кабатлана минедә. Әллә бүген, әллә төшинеде. Кышлар килде узган, кыштан калган, газапларына искә төшереп. Уттай янган миләштәлек эшләр, йөрәгемне алды пешереп. Ник хәтергә һаман карлар ятамый. Юкса җирдә күптән кыш инде. Шул 4 халәт кабатлана минедә. Әллә бүген, әллә төшинеде. Кышлар килде кабат, кабат яуды. Синсез ява турганы бу карлар. Мин кышларга үпкәләмим инде. Тик кемгәдер барбер үпкәме бар. Ник хәтергә һаман
төшинеді. Шулдыр хәләп кабатлана минеде. Әллә бүген әллә төшинеді. Әллә бүген әллә төшинеді. Туган тел турында. Нияз Акмал шигыренә Фәрит Хатипов язган бу җырны Зөһрә Сәхәбиева башкара. Җыр эфирда беренче тапкыр яңгырый. Туган телдә һәрбер хисне җөмләгә төреп була. Туган телдә һәрбер хисне җөмләгә төреп була. Әйтергә теләгәнеңне әйтеп бетереп була. Әйтергә теләгәнеңне әйтеп бетереп була. Туган телдә икебер хисне җөмләгә төреп булмый. Туган телдә икебер хисне җөмләгә төреп булмый. Әйтеп бетереп булмый. Аның ничек яратканны әйтеп бетереп булмый. Әйтеп бетереп булмый. Аның ничек яратканны әйтеп бетереп булмый. Кадерле дуслар, сез шагыйрь Нияз Акмал иҗатына багышланган тапшыру тыңладыгыз. Аны Нәсим Акмал, Рамил Хидиятулла һәм Гөлназ Ибраһимова әзерләде. Яңа көнебез сөенечләргә бай булсын. Программа
Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.